14 декабрь башкорт теле көнендә республикабызда төрле мәдәни саралар, концертлар һәм конкурслар үтә. Бuna без дә уларның беренә килдек. Әле Башкортстан дәүләт концерт залында минең Рәми Төбәк ара шигырь конкурсының гала концерты бара. Был бәйге ел башында ук башланып киткән иде. Һәм ниһаять финалы ла килеп җитте. Сарала укучылар да, өлкәннәр дә, хатта кескәй балалар да катнаша. Күренеп тора, һәр береһе финалга ныклап әзерләнгән. Финалга без бик җитди әзерләндек, чөнки был bir yıl самаһына барган бәйге бит инде. Бәйге бик көсөргәнешле, бик сәмле, катнашучылар бөтәһе көсле. Шуңа финалга без бик шәп әзерләндек. Безгә өйшө бирелгәйне 8 шигыриятларга, буна шуларның барыһын да ятлап килдек. Хәзер инде Аллага шөкер бүген финал. Гала-концерт театрлаштырылган тамашадан башланды. Унда Рәми Гарипов, шагыйрь ролендә Артур Кабиров, шигырын һөйләне. Уга явап итеп катнашучылар Рәми Гариповтың икенче шигырьләрен укыды. Әйтергә кирәк, укучыларның да, өлкәннәрнең дә Рәми Гарипов сүзен йөрәкләре аша үткәреп тамашасыга yetkерә алулары хукландырды. Уларның сыгыштарын абруйлы жюри баһаланы. Кем ул һинең өчен Рәми Гарипов? Ошо конкурска катнаша башлаганда мен шигырьләрен эзләй башлаган бит инде. Һәм безгә исемлек тә бирделәр. Иҗады менән тарынша башлаганда нык халкын яраткан кеше дип уйлайм. Минең өчен шул. Башкорт теле көнендә минең Рәми конкурсының финалы үтүе бик мәртәбәле, мәгънәле булды. Чөнки Рәми Гарипов та башкорт телен һаклауына зур өлеш индергән. Бу конкурста катнашучыларга афарин дип әйтергә генә кала. Кыздар, егетләр, һез бу көндә ничек үткәрдегез? Безгә лә язып җибәрегез. Башкорт телендә һөйләшәйек, конкурсларда әүдем катнашайык. Дилә Җәкбарова, Азамат Даянов, Тау-Тау хәбәресен.